Дәвам итеп, экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Ришат Дәүләтша улы Кузяевны чакырып алабыз. Бүген 29 ноябрь көнне ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гүзәл гомер бәйрәме белән ихластан аны туганнары Рива, хатыны Наҗия Аввасовлар, уллары Рамис, хатыны Эльвира балалары белән, Рөстәм хатыны Гөлнара балалары белән, Роза һәм Каюм Рахманкуловлар, кызлары Зөлфия кияүләре Алик балалары белән, Гүзәл кызы белән, Лилия котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Масеевка, Атлаш, Тольятти, Самара шәһәрләреннән булган бар котлауларны да мин җиткерергә ашыгамын. Газиз кешебез 60 ел элек Масеевка авылында Дәүләтша абый һәм Мәрьям апаның 4 бала арасыннан 3нче балалары булып якты дөньяга аваз сала. Апасы Тәүхидә, абысы Равил, энесе Илгиз өчен бик ягымлы һәм мәрхәмәтле кардәш булып җитешә. Авылда 8нче сыйныфка кадәр укып, 9нчы һәм 10нчы сыйныфны күрше Атлаш авылында тәмамлады. 1979 елны апа-абысы янына дип мәктәп тәмамлаган яшүсмер ерак Челябинск шәһәренә чыгып китә. Анда ул хәрби техникумда белем ала. Уку йортын тәмамлаган яшь белгечне ерак Хабаровск шәһәренә юллама буенча эшкә җибәрәләр. Берничә ел хезмәт иткәч, мәркәзебез Казан шәһәреннән булачак тормыш иптәше, кадерле киленебез Данияне очратып, матур гаиләләрен коралар. Һәм икәүләп инде кире Хабаровск якларына кайталар. Яшь гаиләне сөендереп, уллары Рамис дөньяга туа. Һәм ул да гаилә горурлыгы булып, алма алмагачлан ярак төшми дигәндә, әтисе сыман хәрби хезмәткәр була. Бүгенге көндә Ришатыбыз полковник дәрәҗәсендә Казанга кайтып гомер кичерә башлады. Әмма барыбер ул намуслы хезмәт итүен дәвам итә. Бу юлы солдатлар укыту вазифасын башкара. Инде улы әйләнеп, әти-әнисенә әби-бабай булу бәхетен дә бүләк итте. Ришат кардәшебез бер генә дә туган авылын онытканы юк. Һәр чак туганнары белән күрешеп, әти-әнисенең каберендә булып дугалар кылдырып тора. Матур сүзләргә, олы хөрмәткә бик лаеклы син. Кайгыбызда да, шатлыгыбызда да син иң беренче ярдәм итәргә дип чабып киләсең. Бар мәшәкатьләребезне үзеңнеке кебек кабул итәсең. Якыннарыңны игелекле эшләрең белән куандырган өчен мең рәхмәт сиңа. Алдагы көннәрең саулыкта, исәнлектә, гел уңышлар, матур гамәлләр белән генә үрелеп барсын. Син якыныбыз, олы йөрәкле, киң күңелле, туган җанлы кеше. Киләчәктә дә барчабызга якты маяк булып яшәргә язсын сиңа, хөрмәтле кардәшебез. Юбилейга җыелыштык, рәхмәт әйтеп котлау өчен. Кадерлебез, килемәсен, арта барсын яшәү көчең. Кайсы йолдыз саклый микән сине? Кайдан гына көчләр аласың? Тормыш җиле төрле яктан кага. Адашмыйча ничек барасың? Канатларын җәеп фәрештәләр җил давылдан сине сакласын. Аллаһы Тәгалә үзе юлдаш булсын, юлларыңны гөлләр капласын. Гаиләң өчен бик кадерле, бигрәк якын кешебез. Котлап теләкләр җыйдык без, махсус сиңа диеп без. Иң олы теләгебез ул саулык, исәнлек булыр. Күрше-күлән, дус туганнар бүген өеңә тулыр. Без еракларда булсак та, күңел синең яныңда. Раббым, язсын каршыларга бәйрәмнәрне тагында. Хатының белән икәүләшеп, яшәгез тигез генә. Кайгы хәсрәтләрне күрми, бәхетне бүлеп кенә. Котлы булсын юбилеең, кабул ит теләкләрне. Хәлдән килсә салыр идек ушыңа йөрәкләрне. Тыңлап ал да матур җырны, канатлан, шатлан әйдә. Елмайсыннарчы күзләрең матур булган бәйрәмдә. Хөрмәтле Ришат Дәүләтшевич, бар теләкләр чынга ашсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Без туганнар бергә үсеп җиткәч, баралыштык төрле якларга. Кайда гына бүген яшәсәк тә, мин бәхетле туган син барыга. Син туганым миңа зур терәк, Ходай биргән матур бер бүләк. Рәхмәт әйтәм сиңа чын күңелдән, минем өчен һәр чак син кирәк.
хәсрәт әгәр кирәк туса, туганым син һәр чак янымда. Бәхет шатлыкларда уртак безне, җыйналабыз бергә табында. Син туганым миңа зур терәк, Ходай биргән матур бер бүләк. Рәхмәт әйтәм сиңа чын күңелдән, минем өчен һәр чак син кирәк. Киңәш сорап туган сиңа киләм, серләремне ачам мин сиңа. Яшәргә көч, рухи байлык алам, килгән саен синең яныңа. Син туганым миңа зур терәк, Ходай биргән матур бер бүләк. Рәхмәт әйтәм сиңа чын күңелдән, минем өчен һәр чак син кирәк. Рәхмәт әйтәм сиңа чын күңелдән, минем өчен һәр чак син кирәк. Син туганым миңа зур терәк.